Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 28 февраль, дүшәмбе, кыш фасылының соңгы көне. Мен Эльзах Мәйҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да күтәренке кәеф, матур атна теләп калабыз. Бүгенге көннең тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калганын алдагы минутта белербез. Бүген җәмгыять йокысы көне. Йокы кеше табигатында зур урын уйный. Бу турыда мәгълүмат хәтта халык мәкаләләрендә дә урын алган. Көннең үзенчәлеге хезмәткәрләрнең йокылары туймаган чиракта, эш урынында, киңәшмә вакытында яки эш өстәле артына йокыга китүгә игътибарны юнәлтү һәм әлбәттә бу очракта уятмау. Кышның соңгы көнендә халыкара сирәк авырулар көнен билгеләп үтәләр. Көннең максаты халыкка бу мәсьәләгә карата күбрәк мәгълүмат бирү, җәмгыятьнең игътибарын арттыру. Экспертлар белдерү буенча дөньяда 7000-гә якын сирәк авырулар санала. Алар белән җир шарында яшәүче 6%-ка якын кеше интегә. Бүген Россиядә киң бәйрәм ителә торган кыш озату Масленица атнасы башланып китә. Бәйрәмнең төп атрибуты түгәрәк, шелтәрләп пешкән кояш символы кайнар кыймак. Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үтүгә әзерлек эшләре бара. Бүгенге көндә ислам динен җир шарында яшәүчеләрнең 30%-на якын тота икән. Исламда беренче адымнарын ясаучылар динне өйрәнүне нәрсәдән башларга тиешләр икән? Бу һәм башка сорауларны мин Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең социаль үсеш бүлеге җитәкчесе Айгөл Биктимировага юллыйм. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез. Диния нәзарәтендә исламга беренче адымнар ясаучылар өчен махсус курслар эшләп килә. Алар белән эшләгәндә сез нәрсәдән башлап җибәрәсез эшегезне? Чыннан да безнең нәзарәттә иң яраткан проектларның берсе булды бу. Проект чөнки мәчет янындагы курсларда да укырга мөмкин, мәдрәсәләрдә барып укырга мөмкин, ләкин берничә ел укырга кирәк. Без махсус үзебезнең халкыбыз өчен кыска вакыт эчендә генә намаз өйрәнү курсларын тәкъдим иткән идек. Менә хәзер 9нчы төркемен ачып җибәрергә ниятләп торабыз. Алла бирсә, 12 марттан Рамазан ае алдыннан махсус шулай эшләдек. Әйдәгез әле безнең халкыбыз Рамазан ае уразасын намаз белән тотсын әле дип язылу, теркәлү, шулай башларга кирәк. Айгөл ханым, менә килүчеләр укырга теләк белдергәннәр. Алар күпмедер дәрәҗәдә әзер булалармы үзләренчә? Әллә инде чыннан да менә сезнең курслардан башлап, чыннан да иң беренче адымнарын башлап җибәрәләрме? Төрлесе бар. Иң беренче адымнарын ясаучылар да бар. Һәм без язылган вакытта, теркәлгән вакытта алардан сорыйбыз: намаз укыйсызмы? Күбесе инде әйе, үзем укыйм, үзлегемнән өйрәндем, ләкин минем камилләшәсем килә ди. Кайберләр инде мин уятка калмамын микән анда барсам, бер әйбер дә белмим, бер хәрәкәтен дә белмим, бер дугасын да белмим, андый булсаң килергә ярыймы соң сезгә дип сораулар бирәләр. Һәм без инде махсус менә шушы курсларны башлап җибәргәндә үк аларны 2 төркемгә бүлдек. Ягъни алар ислам гакыйда турында, пәйгамбәребез турындагы дәресләрне бөтенесе бергәләшеп тыңлыйлар. Намазны үзлегеннән өйрәнгәннәрне һәм бер әйбер дә белмәгән халыкны без инде 2 төркемгә бүлеп, шулай һәрберсенә аеруча игътибар биреп дәресләрне алып барабыз. Шуңа күрә уятка калырмын инде дип язылмыйча, намаз дәресләренә килмичә утыру һич тә ярамый. Намазның инде иң төп Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә канун булып җибәрелгәне ул 5 вакыт намаз. Без бүгенге көндә 5 вакыт намазның 5-сен дә укырга өйрәтәбез. Мин иртәнгесен генә укыйм әле диючеләргә дә без инде бик үгетләп киңәш бирәбез. Юк инде, әйдә иртәнгесен генә түгел, 5 вакытны да укыйк әле диеп. Булар инде фарыз намазлар. Ләкин фарыз намазының да бит әле бар сөннәт өлеше. Мәсәлән, әгәр дә без өйлә намазы хакында сөйләшәбез икән, аның бар 4 сөннәте, 4 фаразы һәм 2 сөннәте. Менә иң авыр мәсьәлә әйтәсем килә безнең укучылар арасында шушы сөннәт белән фарыз арасындагы аерманы өйрәтү. Барыбер шул ук хәрәкәтләрне ясыйбыз бит, нишләп аны бүлделәр икән дип, алар аптырап безгә шундый сораулар бирәләр инде кай вакытта. Ләкин без инде тырышабыз
алар телендә матур итеп, мисаллар китереп аңлатырга нәрсәдә бу аерма икәнлеген. Аның бернинди дә авырлыгы юк бер яктан карасаң. Берсен эшләгәч, аның икенчесен дә эшлисе килә. Иң төп аңлатмасы, иң төп безнең ничек иттереп аларга аңлатуыбызның мисалы ул да булса, без әйтәбез, без Аллаһ Тәгаләгә һәм аның Рәсүленә иман китердек дибез әйме. Әгәр дә без инде Аллаһка иман китергәнбез икән, ансы менә фарыз өлеше дип бирәбез. Әгәр дә инде сез аның пәйгамбәренә дә саллаллаһу алейхи ва саллям иман китердек дип әйтәсез икән, аның бит инде сөннәтен дә калдырырга ярамый дип, менә шулай матур иттереп, җайлап, килеп, чөнки алар бит мәдрәсәдә дә укымый. Аларның ул мәҗбүри дәрес түгел. Алар анда йөрәкләре кушу аркасында килгәннәр. Безнең аларның күңелләренә бер дә авырлык та китерәсе килми, шиктә саласы килми, куркуга да калдырасы килми. Менә ничек җайлап, матур итеп, гади тел белән аңлатырга була, шулай аңлатып, дәресләребезне уздырып чыгарабыз, Аллага шөкер. Дине нәзәрәтенең матурына сайт эшләп килә һәм менә шушы намазларның вакытларын рәхәтләнеп анда карап була. Һәм шул ук вакытта китапханә дә электрон китапханәгездә эшләп килә. Менә шунда сайтка керүчеләр санын караганыгыз бармы? Алар күпләрме, кызыксыналармы? Шушы электрон китапханәдә урнаштырылган китапларны укыйлармы? Әйе, бүгенге көндә бит инде нинди генә материал булмасын, нинди генә чара булмасын, без менә сезгә килеп, кунакка килеп сөйләгән шикелле мөмкин булганча барлык масса күләм мәгълүмат чараларына мәгълүматны ирештерергә тырышабыз. Безнең ниятебез күбрәк халык белсен, күбрәк халык шушы матур йолаларны үтәсен, безнең матур проектларыбызга җәлеп ителсен диеп тырышабыз инде без аны. Һәм менә сайтка эленгән материал да ул чыннан да төрле масса күләм мәгълүмат чараларына таратылганга күрә, анда керүчеләр саны арта бара, Аллага шөкер. Һәм менә бу китапхана белән дә кызыксынучыларның саны арта. Һәм без инде менә барыбер дә социаль челтәрләргә үзебезнең чараларны күбрәк куясыбыз килә. Чөнки бүгенге көндә безнең яшьләр, нәкъ менә безне алмашка килүче яшьләр, алар социаль челтәрләрдә. Шуңа күрә Instagram, Telegram, менә шулар хисабына да без инде халыкка күбрәк ирешәбез. Замана белән атлыйсыз инде бергә булып чыга. Менә ислам динендә хатыныңызга карата күпмедер дәрәҗәдә кыерсыту бар дигән шушындый ялгыш фикер йөри. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр дә әйткән бит, ир кешеләрне күздә тотып инде хатыннарыгызга карата күпме дәрәҗәдә мәрхәмәтлерәк булганнарыгыз иң яхшылар булыр дигән. Сездә дине нәзәрәтендә яшь туташларны гаилә тормышына әзерләү буенча шулай ук матур гына курслар эшләп йөри. Менә монда ниндидер үзгәрешләр бармы? Җыелалармы хатын-кызларыбыз? Әйе, менә әле бит шундый матур хәдис тә бар. Алар бриллиант шкатулкалар бит дип әйткәне дә. Ягъни Аллаһ Тәгалә каршында хатын-кызның дәрәҗәсе чыннан да бик зур. Һәм менә аның җәмгыятьтәге урыны, аңа җәмгыять нинди мөнәсәбәт белдерә. Монда инде күбесенчә хатын-кызның үзеннән торадыр дип саныйм. Чөнки аның эчке дөньясы нинди, ул үзен ничек тота, ул үзе ничек сөйләшә, ничек җәмгыятьтә аралаша, аңа шуңа карап бәя бирәләр. Тышкы яктан нинди генә матур булып эчке дөньяң синең бай булмаса, син инде яхшы мөнәсәбәтне һич кенә дә үзеңә җәлеп итә алмыйсың. Кеше ул барыбер киемгә карап каршы ала, характерга карап, тәртибенә карап, акылга карап, узата. Бу проектыбыз безнең чыннан да нәкъ мөслимәләре безгә, аларны гаилә тормышына әзерләүгә адресланган иде. Без инде хәзер яшь килен проекты хакында бит, һәм без аны шуңа күрә яшь килен дип атадык та. Исемен бер кайчан да русчага да тәрҗемә иткәнебез юк, хәтта татарча үзебезчә яшь килен булып калсын әле дип, һәм ул шулай инде менә тарихка да кирип кала бугай. Бу инде нәкъ менә хатын-кызның ислам тарафыннан бирелгән вазифалары, Аллаһ тарафыннан биргән вазифалары, аның нинди хаклары бар, ул нәрсә эшләргә хаклы, нәрсә эшләргә аңа ярамый. Менә шушы хакта ул әлеге проект, әлеге дәресләр. Без анда шәригать куйган барлык законнарны өйрәнәбез. Талак булсын, никахлашу булсын, ярәшүләр булсын, бала туу, бала тәрбияләү, хатын-кызның физиологиясе. Димәк, әгәр дә ул кыз бала үзенең хакларын белә икән, үз урынын
табарга тырыша икән. Димәк, миңа калса, ул инде җәмгыятьтә бернинди дә тәэсир, тискәре тәэсир сизмәс дип уйлыйм. Мин һәрвакыт менә кызларыбызга әйтәм, кызлар, әгәр дә эчке дөньягыз бай булса, гыйлемле булсагыз, сез үз-үзегезнең урыныгызны белсәгез, монда һич кенә дә горурлык турында сүз бармый, монда минмиллек турында да сүз бармый. Сезгә җәмгыятьнең карашы барбер башкача булачак дип. Әгәр дә инде булайрак микән, дөрес эшләдем микән дигән шикләр белән яши икән кыз бала, әлбәттә инде авыр булачак. Безнең проектыбыз менә шушы шикләрне таратуга юнәлдерелгән. Сез үзегезгә уңышлы проектларның берсе дип әйттегез. Менә сан ягыннан килгәндә күпме туташ менә бүгенге көндә узган икән. Ничәнче тапкыр гомумән алганда үткәрәс бу курсны? 6-нчы тапкыр. Әгәр дә уртача 50 кыз узган дип уйласак, менә шактый инде без аны менә 200-ен димәк инде уздырдык, кабул иттек дигән сүз. Күбрәк булган очраклары да булды. Быел без аны онлайн форматта уздырабыз. Ниятебез ни өчен онлайн форматта? Россия күләмендә бик күп безнең регионнарыбыз, өлкәләребез, Татарстаннан ерак түгел өлкәләрдә яшәүче мөслимәләребез бар. Бәлки аларның җәмәгатьләре дә бик күп түгелдер, бай түгелдер. Менә алар өчен дә мөмкинлек булсын дип уйладык. Һәм бигрәк тә Рамазан айы да булгач, очрашуларыбыз кич белән, авыз ачу вакытлары җитә, тәравихлар укыйсылары бардыр дигән уй белән без аны тулаем онлайн форматта эшләргә уйладык. Бу инде безнең Идел буе төбәкләре генә түгел, чит илдә яшәүче кызларыбыз өчен дә файдалы булыр дип өметләнәбез инде без. Мөслимәләрне көтәбез дип әйткән идегез. Мәсәлән, яулык бәйләмәгән туташ килеп, теләк белдерсә, кабул итәрсезме? Әлбәттә, бар андыйлар. Һәм беләсез нәрсә сөендерә, алар шунда килеп, рухланып, яисә безгә халык башта килә, Ислам беренче адымнар проектын ачыла, чөнки алар зур масштабта узатырган ике проект. Халык арасында яшь үзенчәлекләре ягыннан шикләнми торган проект. Менә яисә башта Ислам беренче адымнарга, аннары яшь киленгә, яисә киресенчә, яшь киленнән Ислам дине проектларына кушылып китәләр. Бу инде нәрсә хакында сөйли, яулык япмаса да, намаз укый белмәсә дә, әгәр дә ниндидер бер тартылу бар икән, күңелендә ниндидер сорау, яисә эзләнү хисләре барлыкка килде икән, рәхим итсеннәр. Тагы бер бик матур күренеш, ышаныч телефоны да эшләп килә икән. Үзегездә менә мөрәҗәгать итүчеләр бармы? Һәм мөрәҗәгать иткәннәре арасында күбрәк нинди сораулар белән сезгә мөрәҗәгать итәләр? Нәрсәләр борчый күбрәк? Бу телефоныбызда бүгенге көндә безнең эшли, һәм менә мин хәтта үзе безнең проектларны уздырган вакытта да яшьләребезгә һәм килгән укучыларыбызга Җәлил хәзрәтнең сүзләрен мисалга китерәм. Җәлил хәзрәт безнең бит инде республика казые, ягъни казыйга булган сораулар алар бар ышаныч телефонына киләләр, һәм ул әйтә, әгәр дә телефонымда берәр таныш булмаган номер, сакланып куелмаган номер чыга икән ди, талак булмаса ярар иде буйлап куям ди. Шуңа күрә менә кызганычка каршы андый мәсьәләләр белән дә мөрәҗәгать итүчеләр бар. Акча мәсьәләсе, бизнес мәсьәләсе, гаиләдә хатын-кызның урыны хакында шалтыратучылар. Аннан соң менә бу хәләл ризык мәсьәләсе, балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, аларны ничек табарга, кая мөрәҗәгать итәргә. Менә күбрәк гадәттә шушы мәсьәләләр. Һәм инде мәчет төзелеше, менә шундый теләгем бар, кая мөрәҗәгать итәргә икән дип шалтыратучылар да бар. Һәм инде үзләренең мәхәлләсендә булган кайбер четерекле мәсьәләләрне хәл итүне сорап шалтыратучылар да бар. Ягъни ышаныч телефоны ул шәхси сораулар өчен генә түгел, менә мөселман өммәте өчен борчылып, шушы өммәттә барлыкка килгән четерекле мәсьәләләрне хәл итәргә тырышып йөрүче, шундый теләк белән яшәүче кешеләр өчен бик яхшы мөмкинлек. Бик зур рәхмәт, килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Барлык проектларыгызда тормышка ашсын бар, тик уңышлар гына телибез сезгә. Амин. Рәхмәт бик зур. Үзегезгә дә бик зур уңышлар теләп калабыз. Тапшыруыбызны табиб киңәшләре белән дәвам итәбез. Программабызның даими эксперты, медицина фәннәре кандидаты Илдус Латфуллин бүген НРС диагнозы, аның килеп чыгуы һәм дәвалау усуллары турында мәгълүмат бирер. НРС ул күбрәк балаларда була торган проблема. Менә статистика буенча 5 яшенә җиткән балаларның 90% үзенең сидек куыгын контрольдә тота. Ягъни аларда НРС булмый. Ләкин 10% балада нормада да әле НРС була ала. Шулай итеп, вакыт үтү белән бу проблема ул сирәгрәк очрый. Ләкин кайбер кешеләр бу проблема белән ул яшькә дә китеп бара. Шул статистика буенча ул яшьтәге кешеләрнең
0,1% энурез белән җәфалана. 1000 кешедән берсе. Энурез ул төрле сәбәптән була ала. Без аны былай дип әйтәбез. Беренчел энурез һәм вторичный, икенчел энурез дип әйтергә була бит, не бит? Менә бу иң еш очрый торган энурез ул нерв системасының җитешмәве белән бәйле. Менә балаларда шуңа бәйле ул нерв системасы җитешеп бетмәгән. Икенчел дип әйтә торган энурез ул энурез башка бер авыруның симптомы булып тора. Мәсәлән, нинди авырулар энурезга китереп чыгарга мөмкин? Мәсәлән, сидек юлларының инфекциясы. Сидек юлларына инфекцияләгән икән, элек энурез булмаган балада энурез башланырга мөмкин. Тагын башка бер бик мөһим сәбәп шикәр диабеты дип әйтәбез бит. Бу безнең менә шундый ничек әйтергә экстренный ситуация. Мәсәлән, энурез булмаган балада кинәт кенә энурез башланып китә икән, ул ябыга башлый, ул күп итеп су эчә башлый, ул хәлсезләнә башлый икән, менә бу баланың шикәрен тикшерергә кирәк. Әгәр дә энурез һәр вакытта дәвам итеп килә икән, бу диабетка ишара итми. Ләкин менә мәсәлән, баланың беркайчан энурезе булмаган, кинәт кенә ул төнлә белән юеш булып уяна башлый икән, башка симптомнар, диабетка хас башка симптомнар башлана икән, диабет турында уйларга кирәк. Аның башка сәбәпләре дә булырга мөмкин. Мәсәлән, сидек куыгының аномаль формасы. Мәсәлән, сидек куыгы бик бәләкәй. Сидек куыгыннан сидекне тышка чыгара торган менә бу көпшәләр, трубочкалар, уретр дип атала ул. Мәсәлән, ул дөрес төзелмәгән. Аның бер урыны киңәеп киткән, бер урыны кысылып киткән булса, балада энурез булырга мөмкин. Сидек куыгының ялгыш эшләвенең ике төрле формасы бар. Берсе энурез, төнге сидекне төнлә белән тотмау бит, не бит? Ләкин менә көндезге сидекне тотмау, ул шулай ук менә бу сәбәпләрдән булырга мөмкин. Мәсәлән, элек баланың проблемалары юк иде. Хәзер уйнап китеп, ниндидер бер нәрсәгә белән мавыгып китеп, ул әзрәк кенә трусикларын юешләтә икән. Димәк, менә бу яңадан менә шу алгоритмны үткәрергә кирәк. Нишләп шулай башланды бу? Беренди инфекция юк микән, беренди башка сәбәпләр юк микән дип башта менә бу этаплар буенча үткәрергә кирәк. Шуннан соң гына дәвалау башлана. 5 яшькә чаклы энурез дигән диагнозны куймыйбыз. Ул төрле илләрдә төрлечә. Безнең илдә мондый критерийлар кабул ителгән. 5 яшенә чаклы малайларга куймыйлар, 4 яшенә чаклы кызларга куймыйлар. Дәвалауга килгәндә, беренчедән без аның сәбәбен белергә тиеш бит. Әгәр дә аның сәбәбе менә икенче бер авыру белән бәйле булса икән, без менә шул икенче авыруны дәваларга тиеш. Мәсәлән, инфекцияны дәваларга тиеш, тагын башкасы, әйме? Әгәр дә бу беренчел энурез икән, нерв системасы җитешеп бетмәгән икән, бу әлбәттә ниндидер зәһәр, начар авыру түгел бер яктан караганда. Ә икенче яктан караганда тормыш сыйфаты, качество жизни нольга төшә бит. Мәсәлән, энурез белән җәфаланган бала үзен нормаль, сәламәт кеше дип санамый инде. Аеруча олы кеше өчен бу бик зур проблема. Андый кеше бит ул гаиләдә корырга, ялырга мөмкин, башка проблемалар да булырга мөмкин. Ягъни монда сәламәтлек турында гына түгел, монда сүз тормыш сыйфаты турында, качество жизни турында барырга тиеш. Аның дәвалау усуллары бар. Менә дөньяда хәзер иң эффектив дип санала торган метод усул ул энурез будильнигы. Энурез будильнигы. Ул рецептсыз интернетта сатыла, аны сатып алырга була. Ул ничек әйтергә? Ул теге педагогический метод дип әйтәбез без аны. Баланың трусигына сидекне менә танып белә торган датчик куела. Бала сия башлаганда, төнлә белән энурез башланганда, будильник каты итеп яңгырый да, бала уянып китә. Шуннан соң 70% балага 4 айдан соң бу үзенең эффектын бирә. Чөнки рефлекс килеп чыга, син төнлә белән энурез белән сия башласаң, бу будильник сине уятачак, шуның өчен сине дә симешәдер. Сидек куыгны контрольдә тот, уянып туалетка бар дигән сүз. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.